Архитектурага яңаша караш Казанда беренче Бөтен Россия архитектура төзелеш форумы эшен дәвам итә. Илнең 60-тан артык командасы вәкилләре төзелеш өлкәсендәге яңа проектлар буенча фикер алыша. Татарстан башкаласы бу өлкәдә әйдәп баручылардан санала. Даже вот не такой, на наш взгляд, не в яркой архитектуре, нужно добиваться стерильности в деталях. Заманча архитектура стиль örnekleri her проектта шагылыш таба. Детальләрне форум барышында да ачыклыйлар. Мәскәү, Санкт-Петербург, илнең башка зур шәһәрләрен яңа объектлар белән байыткан иң яхшы архитекторлар, төзүчеләр үз казанышлары белән уртаклаша. Бездә төзүчеләрдән сыйфатлы архитектура үрнәкләренә сорау зур. Киләчәктә төзүчеләр үсәргә, алга барырга, яңарырга кирәклеген аңлыйлар. Якындагы 2-3 елда ук инде без үсешне, матур үзгәрешләрне күрербез дип уйлыйм. Татарстан башкаласында архитектура мәсьәләләренә аерым игътибар бирелә. Тарихи үзәк тәртипкә китерелгән, ел сайын зур объектлар тапшырыла. Казанда 24 миллион квадрат метр төзекләндерелгән торак бар. Ел сайын 1 миллион квадрат метр өстәлә. У нас сегодня есть комплексы. Бездә торак сатып алучыларның 50%-тан артыграгы Казан һәм Татарстан резидентлары түгел. Бу Казанның җәлеп итү дәрәҗәсе инвестицияләрне кертү мөмкинлеген арттыра. Шуңа күрә без бергәләп фикер алышырга, барысында яңа эш дәрәҗәсенә күтәрелергә чакырабыз. Тармакның төп бурычларының берсе яңача проектлауга, ягъни төзелә торган объектны HD нигезендә модельләштерүгә күчү. Ул башлангыч этапта ук бөтен төзелешне анализларга мөмкинлек бирә. Мы уже спроектировали и Без Иннополиста уку корпусларын проектладык, экспертиза ясадык. Җәй көне Казандагы 175-нче мәктәптә бассейн объектларын проектладык. Сынау уңышлы узды. Төзелештә үзгәрешләр тиз бара. Уңайлы мохит булдыру өчен яңалыкларны тиз арада кулланышка кертергә кирәк, дип саный спикерлар. Бу форумның төп миссиясе. То, что я сегодня вижу Казань. Мин Казанны дәрәҗәле журналларда күрәм. Проектлар, биналар бастырыла. Барлык архитекторлар да бирегә килергә тели. Бу бик зур алгарыш. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.